бөтенләй намаз укымаган кешеләр. Бөтенләй бүгенге көндә мин мөселман дип йөреп, бөтенләй намаз укымаган кешеләр. Менә ишетегез. Иң беренче Аллаһ сораячак намаз өчен. Иң беренче Аллаһ сораячак намаз өчен. Әйе. Намаз исламның төп баганаларының берсе. Бүгенге көндә галимнәр ике төркемгә бүленәләр. Беренче төркем әйтте, әгәр кеше намазын, мин мөселман дип әйтеп, намазын калдыра икән ялкаулык белән. Әйе, ул таный, ул белә, намаз укырга кирәк. Яки ялкаулык белән намазын калдыра икән, бу кеше мөселман булып кала. Ләкин зур гөнаһ эшли. Ләкин, ләкин икенче төркем галимнәр һәм бу галимнәр күбрәк әйттеләр, намаз укымаган кеше, намазын калдырган кеше, хәтта ялкаулык белән калдырса да, мондый кеше мөселман була алмый диделәр. Мондый кеше мөселман була алмый диделәр. Исламнан чыгып китә. Чөнки аның исламның бер баганасы дөрес түгел. Һәм бу галимнәрнең дә, ягъни алар моны үзләреннән чыгып әйтмиләр, аларның хәдисләре бар, аларның аятләре бар. Һәм шуңа күрә намаз укымау ул бик куркыныч. Намазны калдыру бик куркыныч. Ярар, ярар. Әгәр дә беренче төркем галимнәргә кайтсак торган намазны ялкаулык белән калдырган кеше мөселман булып кала, исламнан чыкмый дип әйтәләр. Ярар, кеше намазын ялкаулык белән калдырырга мөмкин бер тапкыр, ике тапкыр. Эштән кеше намаз укый, ләкин эштән арып кайта һәм инде ялкаулык белән калдыра намазын. Я инде аның мәшәкате бар, я инде ул э, каядыр бара һәм башкасы, башкасы, башкасы авырта, тегесе, бусы. Ләкин гомер буе укымаган кеше, гомер буена бер намаз укымаган кеше нинди ялкаулык турында сүз бара монда? Нинди ялкаулык турында сүз бара ул? Ничек инде кеше ялкаулык белән гомер буе бер намазын укымый? Шуңа күрә монда э, бик зур сомнение бар. Сомнение бар. Ничек инде ул ялкаулык белән калдыра? Шуңа күрә намаз мәсьәләсенә бик игътибар белән карарга кирәк. Намаз мәсьәләсенә бик игътибар белән карарга кирәк. Шуңа күрә әгәр мин мөселман дигән кешегә, бүген кеше мин мөселман дип әйтә икән, үзен исламга, исламга берки икән, үзен мөселманнар исеменнән дип әйтә икән, намазын укырга кирәк. Намазын укырга кирәк.